Аргыш итеп юрап әйттеңме әллә? Без хушлашып йөргән бер көндә. Мин яраткан кебек сине бүтән ярата алмас дип беркемдә. Сине җыйган шул көннәрдән алып күп исемнәр керде хәтергә. Мин базмамын, ләкин беркемгә дә яратмадың дип әйтергә. Хәер, барбер нигә яшерергә? Ни әйтсәм дә минем иркемдә. Син яраткан кебек яратмады. Бу дөньяда мине беркемдә. Түзеп булмый йөрәк сызлавына, күңел елый сине эзләнеп, үпкәләткән булсам гафу сорыйм, алларыңа җаным тезләнеп, мине бәхетле синең янында гына. Канатлыдай тоям үз-үземне, шөкер кылам һәрбер үткән көнегә. Ходай бирсен безгә түземне.